Bilgen kişi boy bular. Biyu anın var yaşayışı. Bilgende ol şunşunda baxtli. Kuplar anı biyuşi, jitekşi bularak gına bilir. Şahıs sortunda nerse yaşarılgan soň. Biyu sengati özünden indi sır saklay, hem goylaga vaqt qalanmı? Cevaplar kızık, tezirek bilersek kile. Alar oşıktan oşık engebedegi. Rahim etiniz. Bitlikler salonda. Bizde bugün konakta Tatarstan'ın xalq artisti, biyuşi, jitekşi barımızda yaratkan Şulpan Zakirova. Hayırlı gün, hürmetli konağımız. İsәнмесез. Mine Şulpan hanım, şunday bir gıybere var bit xalqta. Karatны nişik atasan, şulay yüzer ol. Sizni Şulpan Yıldız deyip ataganlar. Yıldız. Şınlap da siz matur, siz balkıysız. Mine şuшы Yıldızның talantı. Койсы мезгилде туды ул? Аны мин төгәл ничек үзем белә аламдыр икән. Монда бит әти-әни сыйфатлары бик көчле. Һәрбер балага Ходай Тәгалә тарафыннан табигый яктан бирелә торган сыйфатлар бар. Күрәмсең, әби бабайлар ягыннан байлык килгәндер. Әни авылыннан бик таныклы артистлар шактый чыккан. Театр тарихында иң матур Галия Булатова дигән актриса үзе генә ни тора. Ансы да әни нәселеннән. Инде әниләр, Ислами апаларны әйтеп бетергесез. Үзе бер тарих театрда. Талант ягыннан төгәл әйтә алмыйм. Менә ул сыйфатларны ачыкларга, үстерергә һәм күбәйтергә монда инде бик күп көч әти белән әни куйган. Болашак елларында бу талант әле белендеме ул? Ул минем тормышым иде һәр вакыт. Мин бит театр баласы, театр эчендә үскән бала. Ул минем көндәлек тормышым иде. Сәнгать, сәхнә, тирә-якта таныклы кешеләр, йолдызлар. Шуңа күрә мин аны ничектер аерым тормыш итеп күрә алмадым. Ул гел минем тирә-якта, мин нәкъ уртасында кайный иде. Biz инде болашак дигәнбез икән, бераз гына яшьлеккә күчеп, менә шундый бер акыллы гыйбарә китереп китәм сезгә укып, укучыга бер тамчы белем бирү өчен укытучы белем диңгезен үзенә сеңдерергә тиеш. Күренекле педагог Шалва Аманашвили. Бик акыллы сүзләр. Сез шушы белем диңгезен кемнән сеңдердегез, Шулпан ханым? Мин моның белән бик килешәм. Чыннан да, әти ягыннан бик укымышлы кешеләр булган. Мин үзем дә бүгенге көндә елдан ел шунарга инанам. Мин бик укырга яратам икән. Яңа белемнәргә мин бик сусаган кеше шикелле яңа белемнәргә мин гел укыйсым килә. Менә хәзер дә артымда 2 институт булуына карамастан мин 3нче югары белем турында хыялланам. Минем хыялым ул MBA, Алла бирсә. Әгәр дә акча җыеп булса, вакыт табып булса, шул бик зур хыялым тора алда. Инде кичкенә вакыттан менә шулай дип сөйләйделәр. Бабайга кайтсаң, әтинең әтисе инде. Бабайга кайтсаң, исәнләшенә хәтлек иң беренче көндәлегеңне, дневнигыңны күрсәт, мәктәп көндәлеген. Аннары исәнләшербез дә, чәй дә эчәрбез. Баштан билгеләреңне карап чыгып кызым дип. Менә шул бәлкем кичкенәдән үк Шамил абый безнең үзе күренекле шәхес уку ягыннан аны инде әйтеп бетергесез авылда урындык өстенә бастырып 5-6 яшьлегендә бөтен авылга газет ачып укыта булганнар. Аннары балалар инде ул инде китапханәләрне әйтеп бетергесез. Хәзерге вакытта Шамил абыйныкында ачсаң, безнең әтиләрнең дә төгәл бер этаж безнең гел китапхана генә. Әним һәрбер китапны, почти һәрбер китапны укып чыккан дип сөйли. Әти белән бәхәсләшә, сөйләшә башласаң, миңа кайчак шулай тыела, аның белмәгән өлкәсе юктыр дип. Юридик ягыннан сөйләшсәң, ул анда сорауларны аңлый. Тарихи ягыннан булса, ул доктор, тарихи фәннәр докторы. Сәнгать дисеңме, ул инде гомер буе безнең татар эстрадасының җырчылары белән эш итеп килгән кеше, филармония төзегән кеше. Кайсы якка кирип китсәң дә, әти телле яктан белгеч шикелле. Чөнки мин сезнең сүзләрегезне дә беләм. Закировлар нәселеннән булуым белән шундый горурланам мин дигән. Әлбәттә, безнең бит Шамил абый, безнең бит Ринат әти.
Безнең бит бабай колхоз председателе. Анда укымаган кешеләрне куймыйлардыр. Һәм әлбәттә инде сезнең әниегез Россияны атказанган артисты на минуточку руслар әйтмешли. Әнигә килгәндә, аның турында гади генә әйтеп тә булмый. Ул тумышы белән менә сез биюче дисез. Ә бит беләсезме? Биюче сыйфатлары безнең әбидә үк булган. Миңа инде аннан әнигә күчкән. Әни гомер буе балерина булырга хыялланым дип сөйләде. Төшемдә балетлар карыйдым. Шуңа күрә мине дә бәлкем кичкенәдән үк шул бию, концертлар, балетлар күрсәтеп үстергәндер. Юкка гына хыяллар балаларда тормышка Аша дип сөйлиләр. Алай дип карасаң, әнинең, әбинең буйсыннары, аякларын карасаң, миңа табигатьтә менә шуның хәтлек кенә эләккәндер алардан. Шуңа күрә менә әни сәхнәгә эләксә, менә мөгаен ул чын балерина булгандыр. Аны кичкенә вакытта Казанга хореография училищесына алып та киткән булганнар. Шундый Анна Гацулина дигән балеринабыз бар иде. Ул аны карап, сайлап, Рузия, мин синнән артистка ясыйм дип, менә шул авылда үскән тыйнаклык, курку, ниндидер менә шул сыйфатлар бөтенесе кешене йомарлаган да кире авылга кайтып утырткан. Әни качып киттем ди, бик курктым ди, ничек инде беренче тапкыр шәһәргә алып килделәр төрле чит кешеләр арасына. Анда укыргамысың, тизрәк әниләргә кайтып булышу дип шул уйлар белән кире качканмын ди сөйли. Сезнең дә инде тормышта кыен вакытлар булгандыр. Шушы кыен вакытлар алар нәрсәгә этәрде сезнең алдагы тормышка? Нинди файдасы булды да ул кыен вакытларның? Нинди зыяны булды? Ә миңа калса, кыен вакытлар ул кешене бит киресенчә көчлерәк тышыныктыра, әлбәттә. Алар булырга тиеш. Шуларны үткәндә генә кешенең тирә-як мөхите зурая, күзләре ачыла күбәйбергә. Кай вакыт мин сөйлим дә тормышым янында, баштан кешеләр көлә башлый, шулбан кайсы җирләргә генә киреп бетмәгәнсең икән дип. Аннары аптырап та куя, аннары соңыннан миңа ничектер соболезнование да белгерә. Мин бит юридически бетергән кеше, мин юрфак, мин следователь, мин прокуратурада эшләгән кеше. Ансы бик кызык вакыт булды ул. Мәктәптән соң менә туры ел, аңа хәтлек әле, мин мәктәптә укыганда татар филологиясына керергә әзерләнеп йөргән кеше. Татар мөхите булгач, татар юнәлеше буенча я татар журналистика, я татар филологиясе бит инде, үзегез беләсез. Шуңа күрә мин соңгы елларны шул татар филологиясына керемен дип әзерләнгән идем. Ничектер менә күрәмсең, әти аңлату буенча яки тәргиш булып, мине шул юридик юнәлешенә кертеп җибәргән, мин юрист булып, әйтәм бит, прокуратурага да эшкә урнаштым. Ярты ел узгач, бермәнне депрессия дип әйтәләрдер инде урыслар. Шундыйрак хәл башланды миндә, чөнки мин эшли торам, аңлый торам, минеке түгел икән, аңлый торам. Ул вакытта миңа бик искиткеч кеше очрады, минем начальникым булган кеше. Һәр вакыт карап, кызым, бу синең урын түгел, син кит моннан. Тизрәк кач, әлеге сине суырып, бөтенләй батырып бетергәнчә, син тизрәк китәргә тиеш бу өлкәдән дип. Бөтенләй бушлык, хәзердә хәтерлим, яңа ел алдыннан мин ул прокуратурадан эштән китәм. Һәм бушлык, бөтенләй өйдә утырам берәр ай. Анда инде күрәмсең, әни бик каты булышты ул вакытны. Менә ни эшләргә, мин бернәрсә булдыра алмыйм. Менә гомер буе сине Чулпан Ринат кызы дип йөртәләр, әтиң булышкандыр, әтиң укыткандыр дип, менә шул штамп баса башлады бермәнне. Күрәмсең, мин үзлегемнән бернәрсә булдыра алмыйм. Менә әти йөрткән юл белән генә барам. Ә үзем бер юлы бит театрда эшлим ул вакытта. Сәнгать бит инде минем тормышта күбесенчә. Мин театрга 14 яшьтә килдем. Мөстәкыйлек сезгә яңа тормыш чакыруы юлыгызга атты килеп чыгамы? Ул вакытта да тагын бер шәхес очрашты юлымда. Син үзеңә менә бер зур сорау бирде дип, һәм шунларга җавап бир дип киңәш итте. Менә нәрсә телисең син дип. Менә утыр да бер зур иттереп уйла, нәрсә телисең син дип сораган иде. Акыллы киңәш. Җылы, бисем килә дип әйткәнне хәзер дә истә. Менә бисем килә икән, менә барасың татар опера һәм балет театрында табасың Фәнис Исмагилов дигән кешене, һәм шунарга әйтәсең, Фәнис үлеп бисем килә дип. Һәм ул сине алып китәчәк. Диде дә, менә шул моменттан мин ансамбльгә тулысынча әйләнеп кайттым. Нишләп бисем килә? Нишләп театр түгел? Чөнки беләбез бит, яшьлек елларында театрда сезнең тормыш юлыгызда зур роль уйнаган, хәтта Камал театрында актриса булып исәпләнгән елларыгыз да бар. Төбе рольләр
Ансы булды, шактый булды. Театр сезне тотып кала алмадымы бу Минем тормышта? тарихымда 5 төп роль, бу шактый, кайбер артистларга тормыш буенда эләкми торган рольләр. Марсель абый һәм Фәрит абыйга ул яктан мин зур олы рәхмәтлемен. Чөнки алар миңа театрны яшьрәк вакытта тәкъдим итеп, тоеп карарга мөмкинчелек бирделәр. 14 яшьтә Фәрит абый мине Асыл Яр ролен алды, Мирхәйдәр Фәйзинең җырлый торган зур искиткеч спектакль. Әни бик аптырап калды. Ничек инде менә бу баланы күрәмсең, нәрсәдер күргәндер. Бу инде миңа зур аванс булган. Аннары Марсель абый яңа рольләргә ала. Фәрит абый биюче, Лопудовегның биюче спектакльләр төп рольгә ала. Шуның хәтлек инде мине әзерлиләр, күрәмсең, Камал театрының артисты булырга. Бу барысы да әле мәктәп елларында. Мәктәп еллары, бу барысы да мәктәп Йөрәкле. һәм беренче курс институт еллары. Нәрсә соң театрның тәме нинди булды? Сезгә ошамадымы ул? Тәмсезрәк булдымы? Нишләп калмадыгыз? Ярый әле әниләр мине шул юлда тыеп карарга, татып карарга рөхсәт биргәннәр. Менә уйнап караганмын, тыеп ичеп караганмын, ашап караганмын һәм тукланганмын, күрәмсең дә. Шул вакытта җиткән минем юл түгелдер дип аңлаганмындыр бәлкем. Мин театрда бик җиңел киттем. Мин тукланып, рәхәтләнеп, уйнап, күңел белән тулыланып киттем. Nuestra alegría no debe perderse, brilla sin nuestra luz delante de los pueblos, para que vean nuestra obra y alegren al Señor que está en los cielos.
юрист белемле кеше ул күбрәк тәвәккәл булырга тиеш. Сез шулай да тәвәккәлме, әллә хыялыймы? Сезнең фикерегез? Мин андый вакытта әйтәм, әйтәләр бит. Матурлар бар, акыллылар бар, ә мин уртада не Уртада. получился диләрме? Менә Яхшы җавап. юридик белемдә бик зур ярдәм итә бүгенге эшемдә, тормышымда. Һәм менә сәнгать белеме, Мәскәү белеме үзенчә миңа бик зур ярдәм итә. Менә шундый микс булганда, бәлкем миңа эшләргә җиңелрәктер менә бүгенге көндә үз эшемдә. Сез җиңел кешеме? Миңа калса җиңел. Нинди яктан сорыйсыздыр бит, авырлыгы нәрсәдә торадыр? Эшләгәндә, холык ягыннан сезнең белән уртак тел табу җиңелме? Мин максатчан. Әгәр дә мин максат күрәм икән алда, Ага. менә мин шул юнәлешкә, шул юлга бастым икән, менә шунда миңа камачаулый күрмәгез. Мин Киртәләрне җимереп, танк кебек менә только шунарга гына барам. без сезне нинди бар шундый иттереп яратабыз да. Шулпан Закирова әле нәрсә эшләргә өлгермәгән, үзенең идеаль формасын ничек саклый һәм нинди хыяллар белән яши. Булар барысы да кыска вакытта рекламадан соң безнең белән калыгыз. Матур әңгәмәбезгә кире кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты, биюче, җитәкче, балкып торган йолдыз Шулпан Закирова. Шулпан ханым, әти-әниегез тормышта төп-төрәк. Билгеле, сез алардан иң мөһим тормыш кыйммәтләрен үзегезгә сеңдергәнсездер, алгансыздыр. Шулай да әти-әни сезнең тормышта терәкме ул? Ярдәмчеме? Әллә инде дуслар, иптәшләрме? Иң зур терәк алар. Иң зур терәк. Һәрбер әйбергә киңәшче. Мин бөтен адымнарымны алар белән сөйләшүдән үткәрәм. Киңәшү бар. Бөтен уйларымны, бөтен зур проектларымны иң беренчедән аларга кайтып сөйлим. Чөнки әнинең инде тәҗрибәсе искиткеч театр ягыннан, әтинең оештыру ягыннан бик зур тарихи белемнәр. Әлбәттә. Миңа алар белән бик уңыш елмайды. Мин бик бәхетле йолдыз астында туганмын дип уйлыйм. Менә болашакта сезне инде әтиегез билгеле шәхес, әниегез билгеле шәхес, баласы нинди булыр? Әлбәттә билгеле шәхес булачак. Менә шундый басым булмадымы? Танылу сезнең артыгыздан куып бардымы болашакта ул? Гомер буе артымнан ярып килде ул әйтем. Ләкин тормыш бара-бара аны аңлый башлыйсың. Үзең эшләмәсәң, синең эшен залга килеп биюләреңне дә куючы булмый, репетицияләрне ясаучы булмый һәм яңа проектларны уйлап табучы булмый. Алай сөйләп йөрүчеләргә Ходай Тәгалә Исәнлек бирсен. исәнлек бирсен, саулык бирсен, Шулай дип сабырлык телик әле. бирсен. Мин үземнекен эшли торам, этләре тора, эш бара тора. Бик яхшы эшлисез бит үзегезнекен. Инде 17нче елын Казан бию ансамблен җитәклисез. 17нче ел, сез җитәкче, 26 яшьтән. Бу Казан бию ансамбле җитәкче булу сезгә нинди тәҗрибә бирде? Һәм әле бүгенге көндә дә бирә бит. Кешеләр белән аралашу тәҗрибәсе, үзеңнең яраткан эшеңне хыялга, тормышка аштыру тәҗрибәсе. Мин үземне бик бәхетле кеше итеп саныйм. Чөнки менә тирә-якта үзенең юлын, үзенең яраткан шөгылен тапан кешеләрне бик шактый күрәм. Ул чыннан да зур бәхетсезлек. Сез дә моны үткәнсез бит кашан. Әлбәттә, мин дә шул ук вакытта менә Аңлыйсыз. бию ягына кирип киткән вакытны бик истә тотам мин. Һәм һәрбер шулай борчылып аптырап йөргән яшьләргә, киңәш сорап килгән яшьләргә мин нәкъ шул үземнең вакытымны сөйлим. Ләкин сез бит әле яраткан әни, тормыш иптәше, гаилә учагын саклаучы. Ничек барсына да өлгерә? Бер Шулпан бит инде ул. Гафу итегез. Бер кичкенә генә әйбер әйтимме? Өлгермим. Валлаһи өлгермим. Сере шунда. Сире нәрсәдә? Сире яныңда синең эшеңне аңлап, Яраткан. сине тупландырып торган кешеләр булырга Яраткан хөрмәт икән тиеш. әлбәттә. Мин әле аны аңлый гына башладым. Миңа бик әйбәт кешеләр тормышта очрый. Монсы да зур бәхет итеп Зур саныйм бәхет. мин. Чөнки ул менә кичкенәдән үк тәрбия ягыннанмы, биюгә алып кергән укытучылармы, менә шул ГИТИСка илтеп булышкан укытучыммы, хәзерге минем ярдәмчеләремме, менә һәрберсенә карасаң, һәрберсе тулаем шәхес, тирә-яклы бик
keng ko'ngilli, bik yardamchil, bik boy kishilar. Аларга ышанып була, куркмыйча теләгәнеңне сөйләп була, кирегә әйләндермәячәкләр, дошманнарга барып сатмаячаклар һәм бөтен якта булышырга гына торалар. Менә шуның белән бик зур бәхет дип әйтәм. Чулпан ханым, биюнең үз энергиясы бар. Бу бию энергиясы тамашачыга нәрсә бирә? Биюченең үзенә нәрсә бирә? О, бию бит ул бөек сәнгать. Аполлон музаларының берсе ул терпсихора. Ул сәнгатьсез безнең дөньябыз тулы булмас иде. Менә ничек тамашачы киләме? Сәнгатьне карарга, театрга, ул бит эмоция, энергия артыннан килә. Менә бию үзенчә эмоцияларны җиткерә. Try to do that conga beat.
Әле ансамбль тупланып килгән вакытта безнең Казанда республикада биюдән торган тулысынча концертны карарга мөмкинчелек юк иде. Халык аптырый иде монарга. Кара әле ничек биюләрне дә карап була икән булай күбәйттереп дип аптырап тора иде безнең концертларга килгәч. Хәзер инде бию белән генә зур шоу, зур тамашалар барлыкка килде. Ул үзенчә биек сәнгать, аны халыкка җиткерергә кирәк төрле яклап. Балет ягыннан гына түгел, халык биюләре ул үзенчә бик бай тулаем дөнья. Сез бик яшь. Менә мин сезгә карап торам, сез шундый яшь, матур, балкып торасыз. Үзегезне шушындый идеаль формада ничек саклыйсыз? Ял итәргә вакыт каламы? Мин сакламыйм, мин эшлим. Мин сезне ишеттем 55 килограмм гына авырлыкта бүгенге көндә. Ничек булай була? Идеаль форма бит бу. Башка хатын кызларда безне карыйлар. Аларга нинди киңәш бирерсез? Матур фигура саклау өчен, сәнгатьтә һәр вакыт булу өчен. Шуннан башлыйк әле. Эшләгез, яратыгыз, дөньяны Бәле. матур ясагыз, үзегез елмайгыз. Һәм дә генетика. Генетика, әлбәттә. Генетика, әниятиләргә рәхмәт, әлбәттә. Ул яктан ул иң беренче урында торадыр. Иң зур бүләк әти-әнидән. Якын арадагы һәм киләчәк планнарыгыз нинди Чулпан ханым? Киләчәк планнар, Әй, күп проектлар. Нәрсә белән янып яшисез бүгенге көндә? Бүгенге көндә минем җилкәмдә тагын Казан шәһәр филармониясе бар бит әле. Казан бию ансамбле генә түгел. Беләбез, ишеттек. Хәзер 30дан артык җырчым бар. Оркестр бездә, яңа коллектив булдырырга исәп бар, Алла бирсә. Инде бүгенге көндә 500 бала булган балалар студиясын зурайтырга да киңәйтергә. Театр актрисасы, хукук белгече, биюче, җитәкче. Әле тагын үзегезне тормышның кайсы тарафларында сынап карамадыгыз соң, Чулпан ханым? Беләсез, эзләргә вакыт юк әле. Чөнки эш шактый. Бәлкем ничектер хыялымда бар иде. Аз гына эш әзәйгәч, бәлки еллар күбәйгәч, һәрбер илгә барып, шунда бер ярты ел яшәп, гырыф-гадәтләрен өйрәнеп, шул халыкның телен өйрәнеп, аз гына менә сеңеп, шул тормышка сеңеп, шул ички яктан тормышны белеп, шунда яшәп карасым килә. Шундый хыялларым бар иде. Димәк, сез сәяхәт итәргә яратасыз? Сәяхәт, әлбәттә, сәяхәт итәргә кем яратмый? Бүгенге көндә мин инде шактый илләрдә барып кайттым. Мин экзотик илләрне күбесенчә яратам. Һиндстан яклары, Малайзия, менә шундый якларны карыйсым килә. Нәрсә кызыксындыра анда бигрәк биюләреме, мәдәниятеме, Сәнгате. сәнгате? Сәнгате, фольклор, гырыф-гадәтләре менә шундыйрак кызыклырак әйберләр. Сез инде хәзер дөньяга да филармония җитәкчесе буларак карый башлагансыздыр соңгы елларда. Әлбәттә, әлбәттә, соңгы ярты елда мин инде бөтен Рәсәйнең филармонияларын гына укып, нитеп өйрәнеп утырам, ничек эшлиләр, Виртуаль нинди рәвештә схемалар урап буенча, чыктı. әлбәттә, виртуаль рәвештә, әйе. Хыяллар турында кирип киттек тә, балачак хыялыгыз тормышка аштымы соң, Чулпан ханым? Нәрсә соң ул балачак хыялы? Әйе, нәрсә соң ул? Кичкенә булганда без бөтенебез үсәргә тырышабыз, тизрәк үсәргә тырышабыз. Хәзер аз гына тормышны туктатасы килә. Чөнки шундый матур вакыт, белемнәр бар. Аллаһка шөкер, бөтен әйбергә риза, яраткан эш, әтәниләр исән. Менә ул тормыш хыялыдыр бәлкем. Сездә бүгенге көндә бернинди дә үкенү, сагыш юкмы? Юк, бер нәрсәдән дә. Барсы да дөрес эшләнгән. Әгәр дә мин әйләнеп карагач, бүгенге көндә эшләгән эшем кешегә ошый икән, популяр икән, ансамбльне шундый дәрәҗәгә җиткереп булды икән, димәк, мин дөрес юнәлештә. Бүгенге көндә Чулпан ханым, читтән торып, үзегезгә нинди киңәш бирер идегез? Чулпан Закировага, формалашкан шәхескә дип әйтик. Ялкауланмаска. Сез бит ялкау түгел. Мин ялкау дип уйлыйм. Мин ялкау булмаса, әллә кайларга җитәр идем. Менә шунардадыр, мин үзем белән гомер буе көрәшәм. Әгәр дә алда максат күрәм икән, шунарга ничектер тизрәк барып җитү, ниндер яңалыклар юл буенда ачыклау, шунарда бөтен кызык, минем өчен зур интрига монарда. Һәм шунарга нинди яңа юллар белән, яңа юнәшләр белән барып җитәргә, менә шунардан тәм табам. Сез бүген барсыннан да канәгать. Әлбәттә, барысында. Ләкин канәгать дисәм дөрес булмас иде. Канәгать булсаң, ул бит туктарга мөмкин. Бер нәрсә эшләмәскә менә җәелеп ятасың да, менә мин дөнья белән канәгать, шуның белән дөнья туктый. Юк, канәгать булырга ярамый бүгенге көндә. Камиллеккә һәр вакытта да юл Әле бар. мин
Гималай тауларында вертолетка утырып очмадым. Ага. Әле мин дельфиннар белән гизмәдем. Әле мин хыяллар күп булырга тиеш ул. Әлбәттә. Шунда тормыш кызыгы. Шушы хыялларыгыз тормышка арсын. Әле шушындый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Рәхмәт бүгін вакыт табып безнең тапшыруыбызга кунакка килгәнегез өчен. Тамашачылар, сезне ярата, без сезне яратабыз. Тагын ни кирәк? Зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Менә шундый матур сөйләшүләрдә, менә шундый матур күрешләрдә дөнья түгәрәк. Иҗат уңышлары теләп, дөньябыз әле түгәрәк булуын теләп, сезнең белән саубуллашабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз, исәнлектә күрешергә Ходай насыйп итсен. I just fade away. Feel it, Fade away. I Fade feel away, yeah. I think too much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I wanna, I'm tryna. Feel, I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры мәркәзебезнең нәкъ үзәгендә урнашкан Апарт Hotel отеле. Онытмагыз, сезнең Казан уртасында үз өегез бар. Битлекләр салынды. Бүген Чулпан Закированың серләрен ачты. Серләре күп булган, кызык булды. Киләсе очрашулар киләсе атнада. Бүгенгә инде сау булыгыз.